Актаныш районында Казан дәүләт аграр университеты профессоры Харис Мусин үзенең студентлары белән 2 көн дәвамында авыл җирлеге башлыкларын яшелләндерү серләренә өйрәтте. Галимнең әйтүенчә, Актаныштагы яшелләндерү стиле нәкъ Европадагыча икән. Харис Гайнетдин улы Актанышка әле 3нче тапкыр гына килә. Һәр юлы Актаныш белән хозурланып йөрүен яшермәй. Район үзәгендә яшеллекнең, аеруча миләш агачларының күп булуын әйтте. Миләш агачы гел файдадан гына тора, дип уку вакытында миләш агачының үзенчәлекләре белән таныштырды. Актанышның яшеллегенә үзгәреш кертергә кирәк түгел, әмма сәтмәләр кертергә киңәш итте. Күп агачлар алынганнар үз вакытында урманнан. Алар инде biz әйтәбез стадийный старый дип, шурына күрә карт агачлар булганнар. Алар инде күчереп утыргач, яхшы шартлар булдыргач, үсеп китәләр. Ну, авыр үсәләр. Менә бу якта минем инде бер-ике предложением бар. Актанышта бер яхшы питомник булдырга кирәк. Зәвыклы декоративный агачлар үстерү буенча аңа инде бер мастер, бер руководитель булсаң, мәктәп балалары техникум белән дә буны оештырып эшләп китеп була. Боксаң агачларны шахмат тәртибендә утырту тышлы икән. Зәңгәр чыршы, туе, яшел артыш агачлары белән тиссәр балкышын баетырга киңәш итә галим. Актаныштагы яшелләндерү стиле нәкъ Европадагыча ди ул. Ул миләш агачларының тәрбия өлешенә өйрәнергә килдек. Аларны тәрбияләргә, ничек итеп үстерергә. Һәм инде яңа төр агачларны да өйрәндек без. Яфраклы агачлар ылысы агачларга караганда углекисле газны күбрәк йота икән. Тупыл агачлары 35 тонна газны үзләштерергә сәләтле, ә нарат агачы 5 тонна гына углекисле газны йота. Харис Мусин Актанышта зәвыклы декоратив агач үсентеләрен үстерү өчен питомник булдырырга тәкъдим итте. Галим биргә килеп өйрәтергә, укытырга да әзер. Казан дәүләт аграр университеты студенты магистры Илнур Хисетдинов уку барышында агачларның сток хәрәкәте булмасын өчен иртә язда һәм көз ахырында кисәргә һәм ничек кисәргә кирәклеген аңлатты. Җирлек башлыклары яшелләндерү курсларының кирәкле һәм вакытында оештырылуын билгеләп үттеләр. Фарис Фахаматов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.